الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين قول عليه الصلاة والسلام في ربه صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعاً لأصحابه قرآن أُقِغس قرآن أُقِغس حقيقة أول قيامات كننده أنا أُقغان كشلر إشن شفاقات شبه بك لشاك اقرأوا الزهراء وين 2.40-ны укыгыз. Аль-Бакара та валь-Имран. Бакара сурасы һәм Имран сурасы. Фа иннахума ятияни йаумль-кыяма кааннахума гъамаматан ау гъаягъатан. Хәм шуши ике сура, аль-Имран һәм Бакара сурасы, кыямат көнндә ике булут булып Ике бұлыт болып, яйынды ике түркім қонатларын жайген ике түркім құш болып, болып келешек. Хәм аны шушы ике сүрәні ұққан кішіні сақылайашак. Иқрау сұрат әл-бәқара, фа инна ақзаха бәрака, ва хасра, ва ла тастатиғуха әл Һәм Пайгамбарбыз сәллаллаһу алейһи ва сәлам әйтте, "Әл-Бәкара сүрасын укыгыз. Һәм аны укыган кеше, ягъни, ягъни Бәкара сүрасын укуу баракат. А аны қолдыру хәсрәт диде. Һәм аны сиһир эшләр укыя алмый. Һәм Бәкара сүрасын сиһир эшләр бу сүзләрнең "Ва Мының ике тәфсире бар. Беренчесе әйткән оша, бу сураны сихрчылар укый алмый. Бу сураны сихрчылар укый алмый. Һәм икенче тәфсире аны укыган кешегә сихрчылар йыгынты ясый алмый. Сихрчылар бу кешене сихрли алмый. Сихрли алмый. Һәм шуңа күрә менә һәр беребез менә үзеңә сорау биреп карале. Ничә тапкыр син Бакара сурасын укыдың үз Бердә Бер тапкырда оқыған жоқ ма? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва "Аны сиқыршылар оқи алмай деді. Аны сиқыршылар оқи алмайды. Я енді аны оқыған кісіге сиқыршылар жиынты жасай алмай. Сиқыршылар сиқырлы алмай. Біз бүгін нәрсегіне ішлемейміз? Ешікке дағалар ілебіз, көзлер іліп қоябыз, әлле нәрселер, әлле нәрселер, ниндер Ниндер китаплар оқиыбыз, ниндер передачалар қарайбыз, сихрдан қорқабыз. Шыннықта бу ишлеген нәрселер менә мин сөйләп иткән, сөйләп киткән әйберләр. Булар сихрдан сакланмый, ә булар киресенчә сихрны үзенә җәлеп итә. Булар киресенчә үзенә төрле авырлыклар, бу ишлеген нәрселәр, бу баланы тәлгәчләре, күзләр, Даңалар, һәм башкасы, һәм башкасы булар кешенә сакламый, керсинчә булар кешенә кыш сөзләндер ә. Кешенә даифландыра, Аллаһның ярдәменнән калдыра. Хәтта уку йорт арында, уку йортларына ишетләргә турык килде, Кур'ән дәресендә Бакара сурасын укып башлагыз. Укытучы Бакара сурасын укып башлагыз берәк тә кызлар группасында, кызлар группасына ген киргән чыдый алмыйлар бақара сурасын укканда. Жерге ятып акыра башлыйлар, кычкыра башлыйлар. Әлле инде кыяфатта килеп, чечлерин юкып, әлле инде тавышлар белән кычкыра башлыйлар. Әгәр дә кишенең ичендә җин бар икән, шундый кишләр кычкыра башлыйлар, акыра башлыйлар.